театрыбызда бик күп еллар дәвамында оешкан традиция буенча әлеге көй театрыбызның һәр бәйрәмендә дә яңгырый. Бу традицияны театрда Марсель Хаким улы Сәлимҗанов башлап җибәргән. Һәм бүген Марсель абыйның туган көнендә без әлеге әсәрне яңгыратмыйча булдыра алмыйбыз. Бөек Сәлимҗанов туган көнендә Үлмәс Сәйдәш маршы. По итогам рассмотрения кандидатов, выдвинутых на соискание премии за значительный вклад в развитие профессионального театрального искусства Республики Татарстан, лауреатами становятся ученик Марсель Хакимовича, главный режиссер и художественный руководитель Нижнекамского государственного татарского драматического театра имени Туфана Миннуллина Галеев Рустам Валиахметович. Икенче лауреатның исемен без Марсель абыйның үзеннән ишеттербез. Менә әтнәгә бик ничектер уңай бәхеткә каршы шундый бер мизгел туры килде. 59-нчы елны Гомәр Марданов монда килә. Чын театрга, сәнгатькә гашыйк, фанатик. Менә кайчан әйтәләр, нигә сез шушы әдәбият театры белән булышасыз? Чөнки анда Гомәр Марданов менә безне шушында тарта алды, алып килә алды, ике театрны якынлаштыра алды, туганлаштыра алды. Менә шуңа күрә мин уйлыйм, әткәнең зур бәхете Гомәр Марданов бар, ул исән, әле ул озак монда эшләсен, кадерлек ул кешене. Өченче лауреатның да исемен Марсель абыйның үзеннән ишеттербез. Әлбәттә, Ринат Таҗидинов зур талант. Ләкин талант белән генә шундый дәрәҗәләр, шундый урын сәнгатьтә биләп булмый. Иң беренчедән ул бик тырыш кеше. Менә ничәмә еллар мин шушы залга киләм, шушы урынга утырам. Башта теге бинада иде, һәм бу бинада сәхнәгә репетициягә чыга Ринат Таҗидинов. Ринат Таҗидиновтан гомеремдә ардым дигән сүз ишеткәнем булмады. Гомеремдә сәгать 2-гә кадәр гадәттә репетиция. Сәгать 3 була, сәгатьтә карыйлар кайберләре. Димәк, күрсәләр сәгать ничә икән. Бу теге режиссер дигән кеше. Ринат Таҗидиновны сәгатькә караганы булмады. Яңадан исәм яңадан эшләде. Менә кеше буларак, ну ничә әйтим, менә бу әйткәндә врожденный интеллигент. Врожденный интеллигент. Без бер яктан үзебезнең театрга күп көч куеп, саклап калып, үсешенә гомерен салган Марсель Сәлимҗановны искә ала торган, күз алдына китереп эшләнгән эш. Икенче яктан үзебезнең театрга хезмәт итүчеләр, артистларыбыз, режиссерларыбыз, музыкантлар, художниклар бөтенесе менә шушылай иттереп, халык алдында күрсәтеп, рәхмәтебезне шуның аркылы, шушы премия аркылы, республика премия аркылы аларга үзебезнең баш иеп рәхмәтебезне әйтергә тырышабыз. Рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Уңышлар киләчәктә дә сәламәт булып, матур гына иттереп, милли театрыбызны саклап, бергәләп, бердәм булып яшәргә насыйп булсын. Безнең арада булмаса да, безнең җанда, ул йөрәктә, истә. Кем аның юбилеенда булган, минем кебек менә хәтердә тотадыр шушы театрны сөюче, аякка бастыручы, коллективны туплаучы бердән-бер кеше булды. Беребез дә мәңгелеккә килмәдек. Бөтенебез китәбез. Ләкин мондый кешеләр менә шулай истә калыр. Үзенең эшләре белән, хезмәте белән Туфан Миннуллинны шушындый көнне дә алырга кирәк булыр, онытмыйча. Алар бик ахирәт дуслар иде, бергәләп эшләделәр. Без менә татар халкының безнең бурыч бу, аларны шулай итеп матур истә тотырбыз. Һәм менә шушылай 2 елга бер премия биреп, тагын бер шатланырбыз. Бәйрәм белән. Безнең бөек режиссерыбызның туган хөрмәтенә яңгыраса. Тантаналы кичәне Марсель Сәлимҗанов һәм Туфан Миннуллин иҗат иткән Гөргөри кияүләре спектакле белән дәвам итәбез.